Yetba'ul meyyite selase. Qachon mayitni uzatalar? Mayitni 3 ay bir uzatadi. Fayarji'u isnan ahluhu ve maluhu. Aның әтиләре, әниләре, балалары, хатыннары кире әйләнеп кайтады. Һәм аның кайта байлыгы, машиналары, үйләре, йортлары кире әйләнеп кайтады. Нәрсә калады? Изге гамәлләре торып калады. Әти-әниләребез озаткач, киткәч, балаларыбыз мәсәлән, алар 1-2-3 көн елый да туктый, бетә барсы да. Һәм тормыш дәвам итә. Безнең бөтен булган байлыкларыбыз аны барсында бүлеп бетәчәкләр һәм безнең яныбызда кала изге гамәлләр. Күп кардәшләребез иртәгә башлыйм. Теге елга намазга басам, күбесе монда өлгермәде. Мәсәлән, монда минем әбием дә, бабам да, әтием дә, әнием дә, туганнарым да җирләнгән. Алар да әйттеләр, теге намазга басам, теге елга намазга басам дип. Кызганычка каршы, һәрбер кешенең тормышы кыска да булырга мөмкин, озын да булырга мөмкин. Озын буларак та, хәтта карт вакытна хәтта яшәп тә кеше намаз укымый. Беренче безнең кыямәт көндә сорау була намаз өчен. Намазга өндәгән вакытта миңа әле иртә ди. Кашан иртә? Бәлки син иртәгә вафат булып китерсең. Бөтен безнең тормышыбыз ул Аллаһ Тәгаләдә. Аллаһ Тәгалә кашан тели шул вакытта җаныбызны ала.